Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Her vakittagıça bizning bilen buluğuzga rahmetlerimizni bildirip, Tatarlar tapşırığını başlayırız. Bugünkü çıkarılışta Xazina Galeriyasında Necip Nakkaş ko'rgazmasi. Milli yerlikdagi hazırgi ulug' shaxslarni, ilk bo'lgan shaxslarni, ilkki adabiy tarixiy merosni ko'rsatuv maqsadından uyushtirilgan ko'rgazma. Tümenning 52. mektebinde To'qayni öğreneler. Abdullah To'qayning eserlerine bolalarning qiziqsinuvi şınnapta zor. Tomskida 17. Xalqaro Tatar muzikasının yaş boshqaruvchilar baygisi. Сама музыка очень красивая, она настолько душевная, настолько сердечная, приятная. Ufada Tatar kızı 2023 baygisi. Әлеге мезгилләрдә Уфа Нур Татар дәүләт театрының сәхнә арты шаугыр килеп тора. Чөнки монда Башкортстанның төрле районнарыннан җыелып килгән фольклор ансамбльләре үзләренең район кызларына ярдәмгә дип килгәннәр. İjavdan İmamovlar гаиләсе. Татар каны сыңып үскән балалар бит без авыл балалары. Шуңа күрә ничегендә үз балаларын татар телен белмәй үсү дию. Qozanның Xazina Milli Sanat Galeriyasında Garabi Motor Yazı Sanatı degen ko'rgazma taqdim etildi. Anda Tatar kaligrafı birinchilerden bulup Şamai sanatını tırgızuvchi Necip Nakkaş ijatı bilen tanışırga mümkün. Mında milli kolorit Tatar bizekleri Garab grafiksi bilen birge urilip bara. Tatar halkının tanılgan şahıslarına bağışlangan seriya ayrım ihtibarga layık. Tolrak Elvira Hısnıddinova söyler. Күргәзмә залында ачык, якты төсләре белән күз явын алырлык рәсемнәр урнашкан. Айрыша татарлар яраткан яшел төс өстенлек итә. Нәҗип Наккаш әлеге күргәзмәне татарның әдәби тарихи мирасын күрсәтү максатыннан эшләгән. Соңгы картиналарыннан Бакый Урманчыга багышланганы, остазының 125 еллыгына дип узган ел ясаган. Аның шигъри дуасы урнаштырылды, түгәрәк буенча күңел багыладым, ишем уңасына тәвәккәл иттем, кудрат иясенә, өмидем нык, ышанычым камил, бу факиргә бәхет иңәсенә дип язып куйган. Һәм ул менә ул эшләрен шушы дуасы белән башлаган. Биредә ике зур серия күрсәтелгән, берсе татарның улуг шәхесләре дип атала. Милләт тарихында зур из калдырган шәхесләргә багышланган плакат шамаилләр. Тукайдан багышланган иде. 16 yılını, anın 130 yıllığına юбилейі idi. Менә шушында To'qaydan başlап, менә шушы серия башланды минем. Шиһабетдин Мәрҗани, безнең дин эшлеклесе, дини реформатор, тарихчы, аннары Риза Фәхретдинов, татарның мәгърифәте өчен гаҗәеп күп эшләгән, Гаяз Исхакый, күрәсезме, безнең татар милләтенең милли азатлык хәрәкәтенең җитәкчесе, идеологы. Һәр шәхеснең тормышы һәм эшчәнлеге турында узаклап сөйли ала ул. Бу аның рәсем сәнгатенә университетның филология бүлегендә укып, аннан тел, әдәбият һәм сәнгать институтында эшләп килүеннәндер. Нәҗип Наккаш күргәзмәне караучылар өчен дә бүләк ясаган. Рәсемнәр кырыенда шәхесләр турында тулы мәгълүмат та язып куйган. Үзебез татар, телебез татар теле, әдәбиятыбыз татар әдәбияты, эшләгән һәммә эшләребез татар эшләре. Туачак мәдәниятебез дә татар мәдәнияте булачак. Менә 11-нче елны шушыны әйтә. Әле революциядә башка да юк име, ләкин инде Галимҗан Ибраһимов белә, безнең көчле потенциал бар татар милләтенең. Аның әдәбиятчылары да бар, аның галимнәре дә бар, аның буржуазиясе дә бар. Бу милләт көчле күтәрелергә тиеш. Менә һәм аның теле дә татар теле булып, татар булып яшәргә тиеш. Галимҗан Ибраһимов, Мәҗит Гафури, Шайхзадә Бабич кебек Башкортстаннан чыккан татар шәхесләрен ул махсус Уфада узган күргәзмәсенә дип ясаган була. Кешеләрнең туграсын эшләгәндә, аның милләтне кайгыртып әйтелгән сүзләрен яки аның турында башкалар әйткән кызыклы фикерләрне кертергә тырыша. Аларны гарәп графикасында яза. Гомумән, гарәп каллиграфиясы ул һәр вакыт актуаль, чөнки безнең инде 1000 еллык тарихыбызда нәкъ менә шушы гарәп имләсендә язылган. Һәм инде менә шушы сәнгатьне янәдән торгызучылардан берсе ул Нәҗип абый. 1990 елларда аның тәүге шамаилләре төрле журналларда басылып чыга. Алар кәгазьгә язылган була. Анда 25тән артык эше бар. Алар күргәзмәдә дә тәкъдим ителгән. Нәҗип Наккаш классик стильдә татар традицияләрен саклап иҗат итә. Менә бу техника ул бит татарларга хас. Менә теге пиялада аннары гарәп хәрефләрне,
алтын я көмеш фольга белән, кагаз белән тутыру. Ул менә безнең борынгы шамайларда кулланыла. Һәм инде менә безнең татар милли орнаментларны кертү. Шул бергә менә шундый бер синтез тудыра инде менә без аны татар шамайлы дип әйтәбез. Халкыбызның бу борынгыдан килгән җәүһәрләре һәм инде әлбәттә Нәҗип Нәккаш турында әйткәндә, ул үзе дә сүзнең җигәрен белә, сүзнең тәмен белә һәм шушы аның таланты сәнгатькә күчкән. Ул шулай ук андагы төсләр палитрасының байлыгы һәм аларны кирәк вакытта гына куллана белүе эшне тагын да бәһали. Былтыр безнең 30-нчы календарьны чыгардык. Һәр вакытта да 4-нче биттә безнең менә шушылай аның шамайларын куябыз. Һәм менә календарыбыз безнең бөтен татар кайда яши, шул төбәкләрдә тарала. Халык шул хәтлек өйрәнде, аны көтеп алалар. Татар халкына биргән шул матур язуыбызның саклап калуында бер зур бер мәртәбә булды. Без аңа бик нык рәхмәтле. Ул бит дөнья күләмендәге көнчыгыш дөнья галимнәре арасында бик абруйлы галим. Менә карагыз, безнең каллиграфия юнәлешендә кем бар дисә, Нәҗип Нәккаш без бар. Безнең менә Казан кооператив институтында Бүтін Россия күләмендә шәҗәрәм конкурсы үтә. Ул жюри рәисе безнең. Менә инде 4 ел дәвамында без аны үткәреп киләбез. Ул хәтта һәрбер дипломга үз куллары белән ул җиңүчеләрнең исем фамилияларын матур итеп каллиграфия үрнәгендә язып куя. Менә ул яшь буынга, димәк киләчәк буыннарга аның исеме мәңге сакланачак дигәнне аңлата. Ул бит татар дөньясын сәнгати югарылыкта күрсәтеп бирүче безнең галимебез. Шунысы куандыра, Нәҗип Нәккашның дәвамчылары шактый. Истә еллар әлеге сәнгатькә уку йортларында өйрәткән. Хәзинә милли сәнгать галереясындагы күргәзмәне 21 майга кадәр карарга мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Төмәндә бийек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның әсәрләрен бик яратып укыйлар дип җиткерә хәбәрчебез Диана Бикмуллина. 52-нче мәктәп укучылары Габдулла Тукайның тормышын һәм әсәрләрен яттан беләләр дисәк тә ялгыш булмас. Шагыйрыбызга багышланган татар тел дәресеннән махсус репортаж. Төмән шәһәренең татар этно-мәдәни компоненты булган бердән-бер мәктәптә татар теле бәйрәме узды. Бөек шагыйрь Габдулла Тукайның туган көнендә ачык дәрес үткәрелде. Чарада 2-дән алып 10-нчы сыйныфка кадәр укучылар катнашты. Һәр яз көнендә бөек шагыйребезне искә алу матур гадәткә кергән. Сәхнәдән Тукай тормышы турында кызыклы мәгълүматлар яңгырады. Укучылар аның шигырьләрен рус һәм туган татар телендә сөйләде. 2нче ел балалар белән без бергә дәресләрне алып барабыз. Һәм инде менә Тукайга кагылган вакытта Габдулла Тукайның әсәрләренә балаларның кызыксынуы чынлап та зур. Без алар белән инде алар 1нче сыйныф укучыларына караганда алар уен аша. Без Габдулла Тукайның аның кызыклы әкиятләрен карап китәбез. Чынлап та балалар әкиятләрне беренче рус телендә карап китсәләр, алар бит безнең татарча сөйләшмәгән балалар, шуның өчен аннары без инде татар телендә карап китәбез. Минем сайрар җирем урман иде, анда һәр төрле кызык тулган иде. Мы изучаем стихотворение Габдуллы Тукая, читаем его произведения, учим татарский язык и учимся разговаривать на нем. Бүген 52-нче мәктәптә 3000-нән артык укучы белем ала. Шуларның яртысы татар теле дәресләренә йөри. Алар арасында татар милләтеннән булмаганнары да бар. Укытучылар билгеләп үткәнчә телне өйрәнүгә ихтыяҗ елдан ел арта бара. Татар телендәге яңа дәреслекләр, заманча методикалар һәм тематик почмаклар укучыларга ярдәм итә. Безнең программа буенча татар теле һәм татар әдәбияты дәресләр буларак укытыла. Без ул дәресләргә укучыларга билге куябыз. Шулай ук мәктәбебездә төрле түгәрәкләр эшләп килә хәзерге көндә. Мәктәптә гадәттәге «Здравствуйте» урынына «Исәнмесез» дип сәламләү ешрак яңгырый. Тукай телендә сөйләшү яшьләр арасында модага кергән. Алар өлкән буын белән дә туган телдә аралашырга омтыла. Например, тебя спросят по-татарски, твой родной человек, он не умеет разговаривать по-русски, и нужно ему отвечать по его родному языку. Мондый чараларда катнашу бөек шагыйрь иҗатына хөрмәт һәм мәхәббәт символы булып тора. Балаларда туган телдә сөйләшергә омтылышы татар халкының якты киләчәгенең бер күрсәткече булып тора. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтыкиев, Татарлар, Төмән өлкәсе.
Hörmətli tamaşaçılarımız, siz Tatarlar tapşırığın qarıysız proqramımızın ikinci ilişində. Tomskida 17-ci Xalqara Tatar muzikasının yaş başqaruşlar bəygisi. Сама музыка очень красивая, она настолько душевная, настолько сердечная, приятная. Ufada Tatar qızı 2023 bəygisi. Әлеге мизгилләрдә Уфа Нур Татар дәүләт театрының сәхнә арты шаугыр килеп тора. Чөнки монда Башкортстанның төрле районнарыннан җыелып килгән фольклор ансамбльләре үзләренең район кызларына ярдәмгә дип килгәннәр. Ижаудан Имамовлар гаиләсе. Татар каны сыңып үскән балалар бит без авыл балалары. Шуңа күрә ничегендә үз балаларын татар телен белмәй үсү дию. Tomskida 17-ci Xalqara Tatar muzikasının yaş başqaruşlar bəygisi uzdu. Bu yıl ol Tatar dünyasında ilan etilən xalq mədəniyyətləri həm qırıf-qədətləri yılına bağışlanğan. 2005 yıldan uzduruluşa şaranın qatnaşıcılar sanı yıldan yıl artadı Tatar mədəni üzəgi xizmətkərləri. Bu yıl onlayn formatda Irkutskidan Yaşkarala həm Qazaxstandan balalar öz icadların muzika sevişlərə tanıtıldı. Çişməkəy Tomsk ülkəsinin barlıq muzika məktəbləri oxucular üçün ən kütüb alınğan yarış şarası. Yelena Safiyulyana devam edir. Bunca yıl davamında konkursunu uyuşturuşlar tüp maksatların daimi gözde tutkan. Ballarını hem yaşlarını en yaxşı estetik, ahlaki tradisiyalarda terbiyelev, icadi sənətlərini üstərü hem şahsi potensialını aşu. Qatnaşıcılarda uyuşturuşların mecburi şartların bir sözsüz öte. География с каждым годом растет, и вот в этом году, пусть даже заочные участники, но поучаствовало очень много регионов, в основном сибирский регион, но даже не только сибирский, например, Республика Марий-Эл. Бәйге программасы белән танышканда да балаларның һәм аларның җитәкчеләренең сайлау өстенлекләре күзгә ташлана. Күп еллар иң таләп ителгән әсәрләр композитор Нәҗип Җиһановның Яман су, Яңгыр, Матур булсын әсәрләре яратып башкарыла. На конкурсе сегодня мы будем играть две пьесы «Немецкий танец» и «Пусть будет прекрасным». Bu балалар Томскида иң популяр Антон Рубинштейн исемендәге музыка мәктәбендә укыйлар. Аларның укытучылары Чишмәкәй конкурсында беренче чакыру алгачта аны хуплаучылардан. Нам очень нравится принимать участие в этом замечательном конкурсе татарской музыки, потому что, во-первых, сама музыка очень красивая, она настолько душевная, настолько сердечная, приятная. И мы, когда вот, например, с детьми начинаем разучивать новые песни, я чувствую, что дети сразу ее сердцем чувствуют и звучать начинают по-другому. Просто удивительные мелодии. Песню «Өмет Йылдызы» мне подобрала мой педагог Динара Сабирова, а песня «Иделяры» я услышала как-то раз на конкурсе и решила тоже взять ее в свой репертуар. Новосибирск музыка сөючеләре төрле номинацияларда үз сәләтләрен тәкъдим иттеләр. Алар нәкъ шушы иҗат мәйданчыгында чыгыш ясау карарын булай аңлаталар. Мы с удовольствием очень мечтали здесь выступить, потому что здесь высокий уровень, здесь школа татарская очень сильная, и мы, чтобы набраться опыта, так как мы еще недостаточно, наверное, опытные, вот мы приехали ради этого и показать себя, что мы тоже вот выросли, что мы, чему мы научились. Томскидан Елена Софиулина, татарлар. Якын көннәрдә Башкортстанда татар кызы 2023 матурлык һәм уңганлык республика конкурсы үтте. Тәүге тапкыр бу бәйге 1992 елда Уфаның опера һәм балет театрында узган иде. Күп еллар дәвамында күрше республика башкаласында уздырылып килгән бу чара куелыш сыйфаты ягыннан башкалар өчен үрнәк булып торды.
Әлеге конкурсның мақсаты Башкортстанда яшәүчеләрнең күркәмлеген данлау, йолаларны, гореф-гадәтләрне, туган телебезне саклау, кызларның тышкы һәм ички матурлыгын, талантларын күрсәтү. Яз һәм гүзәллек бәйгесен урындагы хәбәрчеләребез дә карады. Башкортстанда Татар кызы 2023 бәйгесе 3 этапта узды. Беренчесе 9 апрельгә кадәр районнарда, шәһәрләрдә оештырылды. Онда җиңүчеләр 16 апрельгә кадәр видеоклип төшереп, урындагы фольклор коллективы белән берлектә бер гореф-гадәтне күрсәтергә тиеш иделәр. Конкурсның сайлап алу турын узып, финалга Башкортстанның төрле төбәкләреннән 12 кыз чыкты. Быелгы бәйгенең үзенчәлеге катнашучы кызларның һәрберсе фольклор төркемнәре белән чыгыш ясавы, кул эшләреннән пешергән ризыклардан күргәзмә оештырылуы. Минем татар кызымда катнашуым теләгән электән бик олы хыял иде. 2015 елны Уфага кайткач, шул конкурс турында ишеткәч, минем зур теләгем туды ул конкурста катнашуыма. Татар кызы конкурсына мин күптәннән теләгән идем катнашырга, ә инде ансамбльләр белән катнашу мөмкинлеге килеп чыккач, ансамблем ярдәм итте әзерләргә һәм инде бүген менә без шушы конкурста. Бәйгене ил президенты гамәлгә куйган мәдәният гомум дәүләт проекты кысаларында Башкортстанның мәдәният министрлыгы, Республика халык иҗат үзәге, Уфа Нур татар дәүләт театры, Бөтен дөнья татар конгрессы ярдәмендә Башкортстан татарлары конгрессы оештырды. Бик зур шоу программалар ясамасак та, без инде районнарга Башкортстан татар конгрессы җитәкчеләренә мөрәҗәгать итеп, урындагы аларга шундый тәкъдим ясадык. Урындагы фольклорик ансамбльләре белән берлектә алар татар кызларының талантларын һәм матурлыкларын күрсәттеләр. Галантларның шиксез ләлә кырын минем сагыш кына имләде. Чарада катнашучы кызларга ярдәм итәргә, рухи көч бирергә Нәүрүз гүзәле, татар кызы бәйгеләрендә 90-2000 елларда җиңүчеләр һәм катнашучылар да килгән иделәр. Мин 2016 елны инде Татар кызы бәйгесендә Ярмәкәй районының данын якладым, 2017 елны Башкортстан данын якладым. Татар кызы дигән бәйге миңа калса ул бик кирәк бәйге, чөнки әлеге вакытта яшьләр арасында татар телен белмәү, үзебезнең татар телебездә сирәк аралашу бик еш күренә, һәм инде менә шушы бәйге аша үзебезнең татарлыгыбызны, татар телебезне, татар хатын-кызларына гына хас булган нәзакәтлек, тыйнаклык, матурлык кебек сыйфатларны халыкка, яшьләребез җиткерер өчен бу бик яхшы мөмкинлек миңа калса. Быел кызлар үзләрен фольклор ансамбльләре белән алар ярдәмендә таныштырдылар. Төрле йолалар күрсәттеләр. Бу әлбәттә безнең милләтебез өчен горурлык дисәм дә була, инде яшьләргә йолаларны онытмаска тергезү өчен кирәктер дип уйлыйм. Әлеге мизгилләрдә Уфа Нур татар дәүләт театрының сәхнә арты шау-гөр килеп тора. Чөнки монда Башкортстанның төрле районнарыннан җыелып килгән фольклор ансамбльләре үзләренең район кызларына ярдәмгә дип килгәннәр. Бәйгенең жюри әгъзалары кул эшләре һәм милли аш-су күргәзмәсенең оешканлыгы, катнашучы кызларның үз-үзләре белән таныштыруы, вокал хореография номерлары һәм кичке күлмәкләрдә дефилега карап билге куйды. Хатын-кыз ямсыз булмый бер вакытта да. Иң матур хатын-кыз инде ул ана һәм әни. Шуның өчен мин инде шушы бүгенге катнашкан кызларга теләр идем. Үзебезнең милләт арасыннан егетләрне табып, алар белән тормышларны алар белән бәйләсеннәр иде. Оештыручылар тарафыннан җитез читек, сандугач, актерлык осталыгы, ак калфак һәм башка номинацияләр билгеләнде. Катнашучы кызларның һәрберсе бер номинациядә җиңүче дип табылды. Гран-при иясе дип Уфадан Алина Рыгалова игълан ителде. Эчендә бик дулкынлана. Мин бик шатман. Татар кызы 2023 званиесен миңа биргәннәр. Тамашачылар чараны ихласлык һәм үзенә бер җылылык белән кабул иттеләр. Шул хәтле матур чыгыш эшләделәр. Менә үзебезнең татар халкы өчен шул хәтле горурлык. Татар кызы бәйгесе милләтебезнең гүзәл затларын берләштереп, итәгатьле, акыллы, чибәр, белемле кызларның һәр яклап уңганлыкларын, сәләтләрен күрсәтү, ачу, үстерү мөмкинлеге дә тудыра. Татар кызы бәйгесендә җиңүче арытаба Казан шәһәрендә үтәчәк халыкара татар кызы конкурсына сайлап алу турына барачак. Уфадан Гөлшат Сафина, татарлар.
Devam итәбез. Ижауда яшаучы Руслан һәм Энҗе Имамовлар төп бурычыбыз балаларга милли тәрбия бирү диләр. Гаиләдә 3 кыз тәрбияләнә, туган телдә яхшы аралашалар, милли сыйныфларда белем алалар, татар ансамбленә йөриләр. Кызларымда татар кызларына хас сыйфатлар тәрбияләргә тырышам ди әниләре Энҗе. Гаилә турында тулырак киләсе сюжетта. Ул милли мәдәниятне, сәнгатьне, туган телен, үз халкын үлеп ярата. Энҗе Имамова өчен бу чын татар хатын-кызларына хас сыйфатлар. 30 елга якын шәһәрдә торса да, күңелемдә авыл, әнкәй тәрбиясе саклана ди ул. Балачак, яшьлек елларын сагынуын, уй-хисләрен татар телендә шигъри юлларга, хикәяләргә сала. Әниләр турында инде, сөю турында бик яратам язырга. Балалар тәрбияләре турында, тәрбиялүләре турында язырга яратам. Уртанчы кызы Ләйсән дә әнисе кебек иҗатка, сәнгатькә тартылып үсә. 5 елдан артык Удмуртиядә эшләүче Асылъяр үрнәк музыка, җыр һәм бию ансамбленә йөри. Коллектив белән берлектә зур җиңүләргә ирешәләр. Безнең ансамбльдә биргә дә, җырга да, инструментта да уйнарга өйрәтәләр. Безнең курайда, тумырда, гармонда да, баянда да өйрәтәләр. Имамовлар кызларының уңышлары белән горурланалар. Гомумән, гаиләдә 3 балага да бары тик милли тәрбия генә бирелә. Энҗе һәм тормыш иптәше Руслан өчен бу төп кагыйдә. Безгә татар каны сыңып үскән балалар бит, без авыл балалары. Шуңа күрә ничегендә үз балаларын татар телен белмәй үсү ди ул. Бик кызганыч хәл бит бу, ул андый хәлләр бик күп. Татар гаиләләре булып та татар телен белмәй калган. Шуның өчен безнең инде иң беренче нидә тора ул, чиратта тора, балаларыбызга татар телен аңлатып, татар мөхитендә үстерү. Шөкер, Удмуртиядә балаларны татар мөхитенә тарту, туган телгә өйрәтү өчен мөмкинлекләр дә, шартлар да бар ди Имамовлар. Ләйсән Габдулла Тукай исемендәге 6нчы гимназиядә милли сыйныфта белем ала. Апасы Алсу да кайчандыр аны тәмамлаган. Әлеге гимназияне махсус сайладык ди әтиянисе. Олы кызыбыз безнең 2 яшьтән генә, по-моему, садикка китте. Рус телен бөтенләй белмәйдер. Ярты елдан русча сөйләшә башлады олы кыз. Уртанчы кыз уже зур кыз русча сөйләшә башлагач. Ул да кушылды дигәндәй. Менә бер заман безнең өйдә балалар арасында татар теле югала башлады. Гаиләдә татар теле югала башлагач, без уйландык та балаларны менә татар теле кергән сыйныфка бирдек инде. Кечкенә Нурия дә 1нче сыйныфка гимназиягә укырга керәчәк. Апаларына карап, ул да татар ансамбленә йөрергә, туган телдә китаплар укырга хыяллана. Тиздән кызчыкның да теләкләре чынга ашачак. Имамовлар кебек тырыш, милли җанлы гаиләдә башкача мөмкин дә түгелдер ул. Ижаудан Назир Нагманов, Эльвира Вахитова, татарлар. Бас кызым әпипә, син басмасаң мин басам. Бас кызым әпипә, син басмасаң мин басам. Синең баскан эзләреңә мин дә китереп басам. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә табышлыйбыз, сәяхәтләр кылабыз. Авырлыкларга бирешмичә изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Исән-имин булыгыз.